Hürmetli телестудия хезмәткәрләре, бүген 19 декабрь безнең өчен кадерле булган улыбыз, кустыбыз, агайыбыз Рәил Шамил улы Байгубәков үзенең туган көнен билдәләй дип башлана безнең студияга килгән котлау сәламе. Ул беренче Түкәт авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Лилия киленебез менән Морак авылында дөнья көтә. Сибир тарафтарында эшләп йөри. Кадерле кешебез якты йөзле, тыныс күңелле, эшсән, акыллы, тугандарына ярдәмсел, әсәһенә терәк тә кәңәшселә. Туган көне менән тәбрик итеп без уга ныклы һаулык, озын гомер, гаилә бәхете, эшендә уңыштар, киленебез менән бергә матур итеп, балалар үстереп, куанып, шатланып, дөнья көтүен теләйбез. Котлы булһын һинең туган көнең, үзләреңдә шатлык һүнмәһен, бүгенгеләй шат елмайган йөзең кайгы саткылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыккан теләктәрне кабул итсе туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын, кояш көлһен тормыш күгендә. Иң изге теләктәр менән барлык тугандарың исеменнән әсәең, агайың, һылыуың, Мәләвез, Күмертау калалары, Ифәнгол, Түкәт авылдары. Хөрмәтле Рәил Шамил улы, туган көнегез котлы булһын. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел тыныслыгыннан айырмаһын. Yaşka bəylə tügəl Oxşaş bilən bəyəm birilmi İl yazmışı inlərindəyken Yaşam qatqa irlər bölünmi Eriyə gitmən yaşım mühim tügəl Yegirmeden tübən istəni Qılğan qəməllər ezgəyken Күңелімдә ята туғашта Ышанышлы кеше булып була Малай шақта бабай булғашта Eriye gitmen yaşым mühim түгел Егермеден түбен істәни Қылған ғәмәлләр ezге икән Йыллар ғына қартлым істәми Bulsalar da irlər tırmışda Var dünyana жылытырлық хисне Yürüte alır can